Хайырлы кеш исенмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге һәм Башкортстан татарларының милли мәдәни автономиясы канатында чыгып килүче Ихлас тапшыруының яңа чыгарылышын игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Бүгенге кунагыбыз Әлмәт татар дәүләт драма театры директоры, Татарстанның от казанган укытучысы, Татарстанның от казанган мәдәният хезмәткәре Фәридә Исмәгыйлева. Фәридә ханым, Фәридә Бәгисевна, хәерле кешеләр. Хәерле кеш. Шул кадәр шатбыз сезне күрергә. Без сезне күптән көткән идек студиябездә. Шатлыгыгызны уртаклашам. Бик зур рәхмәт сезгә. Фәридә Бәгисевна, сөйләшеп үтик әле. Менә сез бу юлы Уфага килүегездә туганлык милли театрлар фестивалендә катнашырга дип килдегез. Сөйләп үтегез әле, нинди планнарыгыз бар? Бу фестивалдә катнашырга нинди теләкләр белән килдегез? Җиңергә уйлыйсызмы? Җиңүдән башламыйбыз без, юк. Безнең өчен туганлык фестивалендә беренче тапкыр катнашу бу зур вакыйга. Әлмәт театры бит инде бик күп фестивальләрдә йөри. Йөрергә язсын. Әмма ләкин туганлык безнең өчен аерым бер вакыйга. Әйтүемчә, бик дулкынланып килдек. Менә фестивальнең ачылышында булдык. Үзебезнең спектаклебез Алтынчаш Мирас аны уйнадык. Шуңа күрә Уфа тамашачысы ул безгә бик якын тамашачы. Бик тә нәрсә дип әйтик, бигрәк тә үзебезнең спектаклебез ул бит инде Муса Җәлил либреттосы буенча Илгиз Зәйниев заманга яраклаштырып эшләгән драматургия, казах, этник казах режиссеры куйган Мурат Абулкатинов куйган спектакль, гомумән 8 көчле иҗат кешеләреннән торган команда эшләгән һәм әлмәттә Әлмәт театрының йолдызлары дисәм ул сүзне бик яратып үтермим, әмма ләкин алар безнең өчен йолдыз инде. Менә шул үзебезнең яраткан артистларыбыз булган спектакль белән килү безнең өчен бик җаваплы инде ул, бигрәк тә Муса Җәлил исеме үзегез аңлыйсыз, Алтынчаш, легендар Алтынчаш бит инде ул. Без аны инде операдан драматик рәвешкә күчердек. Менә шуңа күрә Уфа бик якында ул безгә. Шуңа күрә бик рәхәт әле, бик рәхәтлек хисләре кичереп, менә шу фестивальдә катнашабыз. Шөкер, бик яхшы. Чынлыкта Алтынчәчкә кире кайтыйк әле. Сез бу спектакльне күптән түгел генә чыгардыгыз. Әйе, ул безнең быелгы сезонның премьерасы. Гел шундый ручай әйткәндә свежий спектакль алып килдек без. Без инде фестивальләрдә күп йөргәч, безнең фестиваль спектакльләре дә, фестивальдә катнаша торган спектакльләребез берничә безнең. Берәү генә дә түгел, кемдер бит бер спектакльне чыгара да шуның белән йөри дә йөри. Без алай эшләргә яратмыйбыз. Без аннан соң Әлмәт театры эксклюзив проектлар, спектакльләр эшләргә ярата инде ул. Шуның белән инде без билгеледер дә бәлки дип әйтик. Ул әлбәттә аңлатмый, без халыкчан спектакльләр куймыйбыз дигән сүз һич юк. Халык өчен дә теләсә нәрсә куярга ярамый бит. Халык моны ярата дип кенә, ә каян беләбез без бөтен халыкның нәрсәне бер юлы яратканын? Алай дип сөйләргә гомумән ярамый, гомумиләштереп. Кешеләр бик төрле булалар, аларның зәвыклары да төрле була. Теге ниндидер бөтен кеше яраткан әйбергә мин үзем сагайбрак карый башлыйм. Анда әйберләр шулай ук бар. Шуңа күрә инде, шуңа күрә менә шул. Чынлап та фестивальләр, бәйгеләргә күп йөрибез дидегез. Бу шулай, укып барабыз сезнең хакта, эшчәнлегегезне күзәтеп барабыз. Бер карасаң, бик зур булмаган Әлмәт шәһәрендә шушындый татар театрын күтәрдәй спектакльләр куеп чыгарып тору һәм бәйгеләрдә беренче урыннар алып йөрү, ул нинди көчләр белән бирелә сезгә? Сөйләгез әле шуның хакта. Минем һәр вакыт әйтә торган сүземдер инде ул: театрга, театрда ике төп нәрсә. Бу минем шәхсән фикерем, мин аны берәүгә дә көчләп такмыйм, әмма ләкин менә 20 елга якын эшләү дәвамында, дәвырендә күп аралашу, күп йөрү, күп спектакльләр чыгару, күп режиссерлар чакыру, менә шуны шундый фикергә китереп җиткерде: театрда ике төп нәрсә бар. Ул берсе аның мөнәсәбәт театрга. Бәлки ул театрда гына да түгелдер инде, мөнәсәбәт кирәк. Һәр кеше үзенең эшенә мөнәсәбәтле булырга тиеш. Икенчесе зәвык. Зәвыксыз әйберләр чыгарырга кирәкми һәм ярамый. Теге бар бит әле бер мәзәк дип әйтик инде. Нигә балаңа андый исем куштың дигәч, ярамаган тагын бала чагыга дип әйтергә бит ярамый. Менә шундый әйберләр бар бит, көләбез аңардан. Әмма ләкин ярар инде, бысы кассы өчен генә куела. Бысына инде менә шушылай гына тиз генә әүләп кенә куелган әйберләр чыгарырга ярамый. Халыкны хөрмәт итәргә кирәк аны.
тамашашыга хөрмәт беренче чиратта. Шуңа күрә менә шу ике әйбер минем кредо. Менә шу мөнәсәбәт һәм зәвык үзебезнең эшли торган хезмәткәрләрдә аны беләләр шулай икән. Зәвык ул хәтта безнең театрның җыештыручыларына кадәр зәвыклы булырга тиешләр. Каршылаучыларына кадәр. Менә кемнәр аларны беренче тамашачыны каршылау театры начинается с вешалки дип без битендә. Менә шул. Шуңа өйрәтәбез без безнең команда. Шунсы кызык. Мөнәсәбәт дигән әйбер ул мәхәббәт дигән әйбер. Мәхәббәт. Театрны яратмаса, иденне дә җавап булмый театрда. Андый хәлләр булгалады инде ул. Менә килә ул, я костюмер булып, я кемдер булып анда, я гардеробка килә ул хезмәткәр. Ул берәр ел эшләргә мөмкин, ярты ел эшләргә мөмкин. Аныкы түгел ул. Менә аны аңлатып булмый сүз белән, әмма ләкин шул театр тартып алырга тиеш, һәм без менә шушы мәхәббәтне җиткерергә тиешбез безнең тамашачыларыбызга да. Менә шуңа күрә мин нәрсә дип әйтим, ни өчен менә шундый хәлме? Беренчедән материал сайлауда зәвык кирәк. Бик төптән уйлап сайларга кирәк материалны. Без бит инде үзебезнең әдәбиятыбызның байлыгын, тирәнлеген беләбез. Юкка түгел бит ул прозага мөрәҗәгать итү күпмедер дәрәҗәдә менә драматургия ниндидер сой булып алды бер ара. Ниндидер арзанлырақ әйберләр шыға башлады шул мезгілді біз прозаға мұражағат етіп алдық. Алдық қана түгіл, біз аны дауам етеміз. Ол пик, нәрсе деп әйттік, ниндидер мұна шумды рәхәт әйбер ол прозаны, инсценировкалар. Біздің ғайыплаушылар да бар енді. Мұна неге проза біткен мәне, сізге драматур пьесалар біткен мәне. Біткен деп әйтмейм. Орлыгы караган түгел аның. Ул чыгып тора. Яш драматурглар килеп тора. Менә Камал театры үткәрә торган яңа татар пьесасы бәйгесе бар бит инде. Ул әйбәт әйбер ул. Кирәк әйбер ул. Шунда узган ел безнең Әлмәттә яшәүче Артур Ибраһимов дигән бер яш кешебез икенче урынны алган үзенең бабайның бабасы дигән пьесасы белән без шок катып торабыз. Без Әлмәттә яшибез. Ул безнең театрга килеп йөри булып чыкты. Ул биолог булып чыкты. Һәм ул менә дигән итеп пьеса язган һәм призлы урынны алган гына түгел, ул гаҗәп матур комедия. Без әле аны алынмадык аны куярга. Без аңа читкә үткәрдек. Аның буенча лабораторияда эскиз ясадык. Эскизне эшләде Туймазы театрының баш режиссеры Айдар Зарипов. Менә шундый әйберләр килеп чыгып тора, яшьләр дә килә, сүз дә юк. Яшьләр ала талантлы, һәр вакыт яшьләргә ышанырга кирәк. Аннан соң менә сорауыгызның тагын бер мизгеле дип әйтик. Яшьләргә ышанабыз без. Без яшьләрне үстерергә тырышабыз. Яшьләргә гел ышанырга кирәк аларга. Теге һаман бездә без генә була алмый инде ул. Әзрәк читкә китеп аларга ниндидер юл күрсәтсәң, ирек бирсәң, алар эшли. Менә бүген безнең яшьләребез үзләре пьеса да язалар. Һәм хәтта ул пьесаны инде хәзер куючылар да бар бездә. Без күптән түгел арт мәйданчык дигән музей белән берләштерелгән бер мәйданчык ясадык. Шунда беләсезме, нинди эш кайный? Артист һәрберсе хәзер мин менә бу проектны эшлим әле. Әйдәгез без менә җыелаларда эшлиләр аны. Ул бер гаҗәп процесс бара инде икенче ел рәттән. Шул хәтле сокланып карыйм аларның эшләренә. Шуңа ул менә мөнәсәбәткә, зәвыкка, материалны уйлап сайлауда, яшьләргә юл бирүдә, яшьләргә ышануда күп инденең факторлары. Мин әйтмим безнең барсы да алда гөл дип. Юк, 35 спектакль булган репертуар театр без. Әле яңа гына сәнгать советында берничә спектакльбездән ничектер читкә куярга баш тарттык. Беренчедән, кайсы күп уйналган, кайсы декорациясы бик авыр, кайсы ничегеннән, аның сәбәпләре төрле булуы мөмкин инде. Кемдер тузган нәрсәдер, кемдер түгел, кемдер инде бәлки киткәндер, ул артист юк, рольгә кеше юк, андый әйберләр бар. Менә Камилә Байвалиев бар бит инде безнең аксакалыбыз. Театрға негіз салушыларының 164-нші елда Ғабдулла Йосыпов студиясын бітіріп, тәмамлап, хатыны шулай оқ бізнің легендіміз Луиза Салтанова білен ғайыл әбетінді алар. Мен шуларыны көрім үстім өзім. Шул Әлмәт театры тәсірінде өскен кіші, мен Ұзынақай районында Татарстанның. Білесімі, майда ойнарға тиеші Камила бейбіз, син қойда едің спектакілін, репертуарда тұрабу. Шалтыратты, келе алмайм, ойнай алмайм. Хәлем юк минем ди. 82-нче яш белән бара. Нәрсә эшләтәсең аны менә шулай. Менә дигән спектакльне уйнамый башлаячакбыз. Шундый нәрсәләр бар инде ул дөньяда. Гомумән күп сөйләдем. Чынлыкта, менә географиясына кайтып шушы бәйгеләрнең әйтеп үтегез әле, бу узган ел, быел нинди бәйгеләрдә катнаштыгыз? Тамашачыларыбызның да күз алулары кеңәйсен өчен.
Быйыл бик әлләни ермәдік десем, мәне декабр айында біз Қазанда болдық Хөнер фестивалендә, Яш режиссер фестивалендә біз қатнаштық Лев Толстойның Дүм спектакль белән «Власть тьмы» инде ул, аның бірінші пьесаларынан бірсі. Бізгіні Яш режиссер Елизавета Бондар бик танылған режиссер Россия кеңліклерінде спектакль бик қатлаулы шықты, әмі ләкен мен ол фестивальдә ол шул қадарлы зор резонанс алды. Әм ғымен ол кіші форматтағы спектакль сәхнедегіне отыра тамашашы, бізнің 40 тамашашыға есеплен ол. Һәм шунда біз Лиза білен, һәм аның драматургы Екатерина Вистюнек білен фикір алышы өткердік тамашашылар білен. Мені бірінші премьералардан сын енді бұ. Мен шоқ қаттым, мен әлмәтте отырамысың деп. Білесімі, шунды тамашашы жиылды, һәм олар дұрыс ішілігенсіз финалын өзгерттіп, оңдағы берілген сұраулар, мен ислерім кетіп тыңладым аны. Һәм мен шунда оңладым, бізнің әлмәтте де театр тамашашысы, һәм шунды бик тәзі оқылы, ойрым индивидуал кішілер, шәхісілер көп екенін шандым. Көп дегенде мені бізге үйрішілер арасындан деп айтегенде. Шул спектакліні айтыредім, сұңғы тапқыр фестивальда болған әліге. Онлар біз енді әр еліні қотнашабыз, мені бұйыл 9-шы тапқыр мекен, 10-шы тапқыр мекен біз қотнашабыз. Біздің ең ератқан фестивальлер біздің бір сейінді ол. Россияның кіші шәһәрләре театрлары фестивалі, бұл театр нации өткерамыны Евгений Миронов жетекшілігіндегі. Мен біз бұл фестивальда 4 тапқыр гран-при алған біз екен. Мен енді Евгений Миронов бұлан сөйлешкенде, Евгений Витальевич айтты, дік за это надо уже отдельный приз давать, дей. Шының шекілі мені бұл да біз Уфаға Витали қабат келерге жиынабыз. Мұнда бұл орында тамашашыларымызға бір минутлық қына паузы тәқдим етеміз, һәм сөзімізді дәвам етешекпіз рекламадан соң. Құрметлі тамашашылар, біздің білен қолғаныңыз үшін зор рәхмет сізге. Қонағым турына тағын бір мәлімет қабатлайым. Бүгін бізде қонақта Әлмәт татар дәулет драма театры директоры Фәридә Бәғис қызы Исмағилева. Һәм біз сөзімізді дәвам етеміз. Фәридә ханым, мен шынлап та қызықтырып қана қойдық та біз реклама алдынан, әйме? Әйтегіз әлі Уфада қошан қоясыз, нендей спектакль белән киләсез? Беләсез ме, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Гөлшат, бу спектакльне қорамыш қаларға һеч ярамый. Менә һеч ярамый. Нәрсәгә килмәсәгез дә, бу спектакльгә килергә кирәк. Бу сышыннан әйбәп, мен реклама дип тә әйтә алмыйм. Менә без бу спектакль белән сентябрь аенда, менә баягы сорауыгызга җавап, Волга театральная фестивалендә 3-нче тапкыр микән катнаштык без Самарада. Академия театрлары, бөтен Идел буе республикаларының җыелдылары инде. Һәм без гран-при алдык бу. Без гран-при алган өчен түгел бу. Аны үзем сөйләмим. Бу спектакль ул бер күптәнге беренчедән хыял иде. Ул Гаяз Исхакыйның ул әле иләнмәгән иде повесте буенча эшләнгән спектакль ул безнең. Беренчедән ул Гаяз Исхакый, икенчедән ул милләт ара катнаш никахларга багышланган бик кискен теманы ишенә алган спектакль ул. Ул әле иләнмәгән иде. Минем ничә еллык хыялым икән, бер 10 ел хыялланып йөрдем мин моңарга. Без аны инде үзебезнең режиссер Зилия Сгореевич белән дә күп сөйләштек. Ничектер килеп җитә алмадык, килеп җитә алмадык. Һәм инде без беренче тапкыр үзебезгә спектакль куярга Айдар Жаппаровны чакырырга уйладык 2 ел элек. Айдар, әйтәм, нәрсә эшлибез, Фәридә апа, нәрсә куйык, ни эшлик? Ул бит инде Айдар бит инде шедеврлар куя торган режиссер безнең. Ул безнең талантыбыз, ул безнең горурлыгыбыз, бүгенгебез, киләчәгебез. Ул Камал театрының да режиссеры, менә туганлыкта аның гөл спектакле үт инде быел. Шулай уйлаша киңәшә торгач, ничектер сүз кереп китте дә, менә әйтәм, шундый хыял бар Айдар Гаяз Исхакыйның, ул әле үләнмәгән иде. Мин дә яратам бит ул әсәрне ди. Менә шулай туды спектакль. Шулай барып чыкты ки, әйтә алмыйм, ничек ул, ничек ул, гомумән моны карарга кирәк. 5 июнь көнне Гаяз Исхакыйның ул әле иләнмәгән иде әсәре буенча куелган Айдар Жаббаров спектакле ул әле иләнмәгән иде Әлмәт театры уйный Башкорт академия театры сәхнәсендә рәхим итәсез.
Хөрмәтле тамашачылар, демек, безнең дә шундый яхшы мөмкинчелегебез бар. Әлмәт театры үзе килеп безгә яхшы спектакль куячак. Фәридә ханым, бу урында тагын бер резонанс тудырган спектакльгә турында сөйләсем килә. Белүемчә, татар театрлары арасында бүгенге көндә ир егетләрне генә сәхнәдә җыеп спектакль чыгарган театрлар юк. Һәм ул сез. Юк дип булмый, ул сез, Әлмәт театры. Сөйләп үтегез әле, «От карагы» спектакль турында сүзем әлбәттә. Туфан абый сүзләре белән әйткәндә шулай булды шул. Дөрес, хак 18 җигит сәхнәдә, ир егет. Бөтен театрыбызның гына түгел, хәтта студентны да җәлеп итәсе булды җитмәгәнлектән дип әйтик. Ир егетләр. «От карагы» аерым бер урын тота безнең репертуарда. Беренчедән Айдар Жапаров тагын. Айдар Бетен балақайым, парлы болсын енді, шул қадар ләйбәт бет спектакльләрін, яратабыз бет сені, әйді енді дейеш. Ойдар келді біздің артистларыны, оғым мән артистларыны, ин ярата тұрған режиссерларының бірсіздер деп өлейм. Бізге бейрем ол Айдар Жаппаровның келуім, біз екі режиссер білән мен шулай рәхәт кешіріп ішлейбіз бірсінің Илгиз Зайниев, екіншісі Айдар Жаппаров, мен алар екі өйінде татарда. Менә Айдар килде, от карагы. Ул беләсме, башка нәрсә куярга дип планлаштырган идек. Айдар, ничектер безнең театрда Ильяс Горячевның өстәлендә Туфан абыйның җыентыгын табып ала. Өстәлдә ята, Туфан абыйның автографы белән ул пьесалар җыентыгы була. Килде дә, бердә памин башка нәрсә куярым. Ә нәрсә? Минем колак торды шунда ук. Мен дә от карагын укыдым Туфан абыйның ди. Мине шул тарих кызыксындыра, сез бит беләсез. Ол бит менә шул Артур Ибраһимовның бабайның бабасын куярга тиеше. Менә шулай булды бит ул. Мин дә бит инде эзләнергә яратам. Эзләнеп эшләргә, документалистик белән эшләргә яратам, сез бит инде менә беләсез. Менә шуннан ул кирип китте, шул тарихка кирип китте. Ат карагы ул Шакур Карах тарихы бит инде ул Туфан абыяны архивлардан чыкмышы 40мы, 80мы том Уголовный эшләрне тикшереп карап шуның буенча яза. Хәтерем ялгышмаса 82 елда Камал театры аны куя. Анда төп рольдә бит инде Шакур Карак ролендә аның исеме дә Сибгат пьесада уйный Шәүкәт абый Биктимиров. Әмма спектакль бармый. Бер елдан соң микән төшерәләр аны. Төрле сәбәпләр булгандыр инде. Төрле булгандыр аның сәбәпләре шулай инде ул театр бит. Менә шуннан соң ул әле куелмаган иде. Шул Туфан абыйның пьесасын Айдар Жаппаров әлбәттә режиссура алымнары белән, аннан соң күпмедер тагын ниндидер өстәмәләр кертеп дип әйтик инде, нәрсәләрне эшләп, этюдлар эшләп, ул этюд методы белән эшләп бит инде. Менә шулай итеп ул сәхнәгә чыкты. Без аны әлбәттә сезон ачтык, 79-нчы сезоныбызны 5 октябрьдә. Аннары без аны быел Камал театрында уйнадык, гастрольләр без вакытында. Һәм менә инде бик тиздән 25 майда сезоныбызны шуның белән ябабыз инде. Гаҗәп ул, бәлки юлыбыз төшсә, насыйп булса, Уфага да алып килербез әле спектакль. Бик кызыгабыз күрергә. Гомумән аның буенча фикерләр бик көчле барды бит инде. Социаль челтәрләрдә дә, гәзит журналларда байтак кына язып чыкты. Шуңа кызыксынып күзәтәбез. Фәридә ханым, чынлап та менә әйттегез, 79-нчы сезонгызны тәмамлыйсыз. Инде димәк, 2-нче елга сезнең юбилей сезоны. Нинди планнарыгыз бар? План юбилей үткәрү инде. Юбилей безнең планлаштырыла 31 октябрьгә, аның инде датасы билгеле. Китап чыгарабыз без. Ул китап театр шәһәрнең жаны дип аталачак, театр в городе тәрҗемәсе. Ул күбрәк фотолар белән эшләнә. Без гомумән кызыклы проект итәбез. Хәзер менә бара безнең шундый төшерүләр дип әйтик инде шәһәрнең төрле урларында, әмма ләкин традицион фотографиялар гына түгел алар. Ул туристик мәгълүмат кенә түгел. Менә безнең спектакльләребез уйнандыла, мәсәлән, безнең Татнефтнең кампусы бар. Ул гаҗәп бер күренеш инде, анда тулы бер шәһәрчек барлыкка килде ул кампусларның. Шундый-шундый урыннарда менә Изоптан, мәсәлән, пляжда төшерелә ул спектакль. Шундай кызык инде бүләк итәрбез әле китабыбызны. Китап чыгарырга, юбилей кичәсе үткәрергә, менә яңа премьера белән башларга. Алла бирсә, без Аркаил Зайдулланың «Хан һәм шагыйрын» әзерлибез. Аны бүгенге көндә репетициялар бара, бик кызу 29 майда тапшырачакбыз спектакльне. Казах режиссеры, бик талантлы режиссер Алибек Амирбек улы куя аны. Астанадан чакырып китердек без аны. Һәм инде театрны матурларга, яңартырга, бөтен портретларны, фотозоналарны тамашачы өчен тагын да уңайлырак итеп эшләргә планнарыбыз бар инде. Бар.
Фәридә Багисовна, Әлмәт театры турында мәгълүмәт туплаганда һәм гомумән сезнең белән очрашуга әзерләнгәндә, әлбәттә сезнең шәхескә дә кагылмыйча үтә алмадым. Сез искиткеч шул кадәр күп кырлы талант иясе дигәргә мөмкин. Ул сүз бик популярлашып киткән булса да, миллилек сездә шул кадәр каныгызга сиңгән икән. Карыйм, сез татар гимназиясе Әлмәттә ачучы, оештыручы буларак та билгелесез. Шуңа күрә атказанган укытучы исемендә алгансыз. Шуның турында да сөйләп үтегез әле, сезне дә бераз беләсе килә якыннанрак. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт менә шулай кызыксынуыгыз. Шун Ләсмә, мин ауылда туып үстем. Азнакай районының Карамал авылында, менә әле монда килгәндә үтеп киттем үземнең туган авылымны. 14 яшкә хәтле анда яшәдем. Бел әйтүемчә, Әлмәт театры гел килә иде безгә. Шул Камил абыйлар, Луиза апалар, аннары мин Әлмәткә күчеп килгәч, мин театрга йөри торган булдым. Гел менә шундый юрист булырга хыялланган кеше булсам да, кинәт кенә борылыш ясадым да, Мәдәният институтына укырга кердем, режиссура факультетына, Равил Абитумашевка, һәм аны ташладым. Чөнки беренчедән, чөнки икенчедән, Клара Булатова әйтмешли. Безне әйттеләр, без сезнең белән халық театрлар режиссерлары булабыз, сезне әзерлибез. Ә мин профессионал режиссер белән шөгыльләнәм, килгән булган ул вакытта. Шуннан мин кире университетка укырга кердем, мин тарихчы булдым. Һәм башкалар инде язмыш катлаулы бит инде һәр кешенең дә. Аннары мин укытучы булдым, эшләдем, мәгариф дәресендә эшләдем. Һәм 91 елда минем шундый йөрәк дәртләнеп тибә башлады, татар гимназиялары ачыла башлаган чор бит ул. Теге суверенитет алганнан соң бит 90-нчы еллар бу. Һәм үземнең җитәкчемә килеп, Вахит Максимович Хизатуллинга, без дә ачыйк әле гимназия. Әйдә шөгыльләнеп, мин шул килеш Аллага киттем. Мулла Нурвахитов гимназиясы директоры янына бардым, автобуска утырып, бетен ул кыш көне кулдан күчереп язган учебный планнар, тагын нәрсәләр, документлар, ксеркс, мазар юк, бер нәрсә дә юк, кулдан бөтенесе. Ике мәртәбә анда бардым, аларның тәҗрибәсен күпмедер дәрәҗәдә өйрәнеп, һәм 91 елның көзендә без интернат мәктәп бинасында, бинада юк инде, беренче шәһәрдә татар гимназиясы ачтык. Гимназия минем ғұмірімнің түп іші десем де бола, мен анда 14 ел шыладым ана ашып. Біз ғажап әлі міне көптен түгілді, бізді ветеран оқытушыларынан да шақырдылар. Ол ішләп келе, ешәп келе, бұл онда ремонт. Ол бір күңілге бір бальзам енді ол. Менің көп оқушыларым бар. Олар қазір театрға енді өзлерінің балаларын ертелер. Олар ғажап ғарурлық хисе. Кішінің бет міне нендедір түп ішлері болырға мүмкін. Міне екі жер менің үшін. Гимназия, татар гимназиясы. Реза Фахриддин есіміндегі гимназия ол қазір. Татар гимназиясы деп ертілмей. Һәм енді міне шушы Әлмәт театрында мен 19 ел эшлим. Аллага шөкер, милли җанлылык дигәндә беләсезме? Ул канга сеңәргә тиештер инде, барсы да монда булырга тиеш. Беренчедән, әтием минем мәктәп директоры булган кеше, шулай ук бик милли җанлы кеше иде. Әлбәттә, ул коммунист, атеист иде. Әнием минем ятим үскән, бик бәхетсез булган инде бала чагында. 7 яшьтән тума ятим калып, аягына кияргә шабатасы да булмыйча үскән. Мин аның турында таныш кына, хәтта исемә дә төшерә алмыйм, аның сөйләгәннәрен дип әйтик микән. Әни минем бик талантлы кеше булган, яш чагында ул җырчы булырга тиеш булган. Азнакайга 44 елда килә Рәшит Вахапов. Рәшит абый Вахаповка әйтәләр, бездә бер телефонистка кыз бар. Аның инде ирен армияга алдылар, әтине Кызыл командирлар мәктәбенә алып китәләр, башта аның броне була. 4 яшьлек баласы була. Тыңлап карагыз әле, ул гаҗәп җырлый дип. Тыңлый Рәшит абый әнине. Һәм әйтә, сеңлем, сиңа укырга кирәк, син талант. Мин сине чакырам гастрольләрем беткәч ди. Шул сүзендә тора көз көне әнигә телеграмма килә Узнакайга. Китә Мәскәү опера студиясе эшли башлаган бала ул елларда. Һәм әнине Зөләйха Хисмәтуллина белән бергә икесен без конкурса шунда ук алалар. Азат Аббасовлар белән бергә укый башлый ул. Әмма ләкин әни әйтә, баламны сагындым ди, минем олы апа 41 елгы. Қойнанада қалдырып кетті Ұзынақай районында әлге ауылында. Һәм біріншіден баланы соғынам, екіншіден әти хат яза қайтты баланы қора деп. Татарлар бетінден ішлейсің. Үшіншіден соңғы аяқ киімім тіліп-тіліп түшті. Шуны ремонтлап берді Азат абай Аббасов де. Сіңлім кетмәсін біздің болашақ қармен. Хора бетмә өзіңі сен жерларға тиеш. Міне шушылай-шушылай һәм қайтып кетті. Һәм үзен ғұмырға бәхетсіз сонады. Яңадан енді тағын екі қыз бала өстіріп, бетәмәне сен бәхетсіз түгіл, сенің бет балаларың бар деймін. Міне шушылай деп, міне шушылай. Ә оның, білесі мен үшін ең қадірлі еткер,
ол гел сөйлейді, Салиха Абай Сайдашевты. Мені гел ана шол Карим Тинчурин бенасында бетінен музейі шунда бір флигелді тұрған бетін Салих Сайдашев. Сайдашев Абай дейм, мені шо қырадыр еді дей, сыңлем жырлалы батыр жанар есін деп айтайды дей. Өзір айлда өнедір айып әнімді, мен жырлайдыр ем, солқын чешмені де жырлайдыр ем, аңыра шол солқын чешмені жырлаған ол кіргенде. Мені шон бі істәліклерім бар менім әне тұрында, білесіні? Ол тегуші де айды, ол рәсімлер де осыйды, ол сәлетлі бала болған. Әммелекін мені шылай барып шықмады. Әне біргіне жырны да білмейші қалмайды. Бүтін халық күйлерін, радио түбінен кетмейді рейінді біз әне білен, жылап қына тыңлайды рей, бүтін ұзын күйлерін. Мен аларын шуымнан білем. Әне сүті білен кірген ол мен, білесі ме? Мені шуңа көрі мен әнеме, бүтін үшінде рахметлен, әммелекін бұлар үшін мен мені шылай. Бұл орында миллилік торында көп сүйештік, әмін шынлапта сүт, она сүті білен кірген милли, милетченлік торында сүйештік. Әм бұл орында менім сізге енді тапшыруғызны емі ақылып сұрау бересім келе. Өмімен неше өлесіз сіз, милет, милет деп еңған шәхіс боларақ, 20-30-40 елден біз шушы милет темасын неше көтер біз екен, нере өшілі? Өмімен милли театрлар болыр мұл, милли мәктәпілер болыр мұл, неше өлесіз? Мен әбілесім, мен гимназия ашқан вақытта 13 мәктепте болдым. Шырашуларда. Шәһәрбездә бригене татар классы да юк иде. Татар мәктәбе турында гел сүз юк инде ул. Шул беренче мәктәп, мин тәмамлаган беренче мәктәптә бәлки әле татарлык сакланган булгандыр күпме дәрәҗәдә ул татар мәктәбе иде. Ул русча күшкәне. Менә бит шулай башладык бит без 90-нчы елларда. Шулай йөрдек бит без. Ул вакытта да бик күп иде каршылар, нәрсәләрдәдер мине гаепләүчеләр дә булды инде, күп булды инде ул хәлләр. Әмбә ләкин без бит ниндидер инану белән, ышану белән юк җирдән башладык бит без аны. Әлбәттә, ул вакыттагы вазгыят башка төрле булгандыр инде, әмбә ләкин вазгыят да үзгәреп тора бит. Тарих бит ул менә мин җәмгыят белеме укыткан кеше буларак та беләм. Ул бит инде ниндидер бер генә юнәлештә бармый дигән шикелле, ул я күтәрелештә була. Менә мин үзем гимназиядә укыткан вакытта мин татар халкы тарихын һәм Татарстан тарихын укыттым. Авторлык курсым бар иде минем һәм 20-нче гасыр башында милли мәдәни күтәрелеш ренессанс дигән темага авторлык дәресем бар иде. Бик яратайдым шул дәресне, һәм укучылар да шок катып тыңлыйлар иде. Менә кемнәр булганнар алар, Садри Максудилар мәсәлән, исләре китә иде балаларның, менә үзләренең шундый милләт вәкилләре булуларына. Әйтек. Аннары укыта башлагач бик авыр булды. Без бит иске мәктәпдең татарча дәреслекләре мәктәпләрдән, авыллардан җыйдык. Менә хәтерлим биология дәреслекләрен. Алар подвалда ятып пишаранып иткәннәр. Без аларны шистартып баланың алдына куеп, юк иде дәреслекләр 90-нчы елларда. Берсенә русча китап куябыз, ансы яңа иске татар теле. Менә шуннан терминология белдерәдерек. Беләсең, без химияны укыттык, физиканы укыттык ул вакытта татарча. Интеккәнбез инде без барыбызда, сүздә юк бик авыр иде ул. Әммә ләкин шул ук татар халкы җиңеп чыкты бит аны. Кешеләрнең анда 226 бала килде беренче тапкыр инде без иң югары классыбыз 8-нче иде ул вакытта, мин аларны бер әнтекләп, һәр көнне педсовет җыядырык. Әйтә идек, бөртекләп җыйган укытучыларны шәһәрдән бер генә баланы безнең гаепле алып китсәләр дә бу чепа дия торган идем. Менә беләсезме шундый? Алып китмәделәр, Ходайның рәхмәте. Без аларны укыттык. Һәм аннан соң гимназияда бүген бит инде 1200 микән бала укый. Менә бит ул шундый әйбер. Мин ышанам. Ышанырга кирәк. Инанган булу кирәк. Шундый кешеләр кирәк. Бөртекле кешеләр дә күтәрә ала аны. Ул булачак ничек инде булмасын ди. Тулы бер милләт бит ул. Юк, бер нәрсә дә юкка чыга алмый. Ниндидер нәрсәләрендер үзгәртә ул. Әмма ләкин заманчалаша ул. Әмма ләкин мин бик күп яшьләрне беләм, алар күңелләрендә шул кадәрле патриотизмны, патриотизмны бит инде аны алай да аңлыйбыз, ул бит инде безнең телебездән дә башлана, гаиләбездән башлана. Менә бит ул патриотизм нәрсә безнең өчен, шуңа күрә мин ышанам, ышанырга кирәк. Зур рәхмәт. Искиткеч мөһим сүзләр әйттегез сез. Чынлап та өмет бирә торган, ышандыра торган сүзләр. Миңа калса тамашачыларыбызга да бу сүзләрне ишетү хәзер бик урынлы һәм кирәкле иде. Инде шушы урында интервьюбызны тәмамларга тәкъдим итәм, Фәридә ханым. Безнең вакытыбыз азагына якынлашты. Сезгә мин рәхмәтләребезне җиткерәбез. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Уңышлар, очрашып яшик. Менә шулай бергәләшеп яшик, ышанып яшик, ышанырга кирәк. Амин. Хөрмәтле тамашачылар, театр ул мөнәсәбәт һәм зауык дип үзе формула төзегән. Һәр вакытта да милләтчелеккә, миллилеккә һәм гомумән яктылыкка алга омтылучан шәхес белән без бүген аралаштык. Ул да булса,
Әлмәт Татар дәүләт драма театры директоры Фәридә Бәғис қызы Исмәғилева. Татар халқында Фәридә ханым кебек шәхесләр булғанда, әлбәттә инде безнең киләчәгебез яқты булачак. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.